Жәй фасылы үзенең хукукын тулайым алып, бар яклап күңелләргә җылылык өрә. Бүген 6 июнь көнне үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Рамаев Рафаэль Юнус улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Фәридә Фаиковна, улы Дамир тормыш иптәше Ләйлә, оныклары Диляра һәм Ләйсән, кодалары Равил Шәүкәтович, тормыш иптәше Фәридә Исмаиловна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1962 елның 6 июнендә ерак Казакстан Республикасының Караганда шәһәрендә якты дөньяга аваз сала. Бары 5 яшендә Пенза өлкәсе Татар Кынады авылына гаиләләре белән күчеп кайталар алар. Тырыш, акыллы бала мәктәпне тәмамлап, илебез алдында булган хәрби бурычын кайнар ноктада Әфган җирләрендә намуслы килеш үтәп кайта. Яшь егет авылда калырга дигән теләк белән янмый. Шуңа күрә 1983 елны Тольятти шәһәренә китә. Ә 1984 елның 2 ноябрендә без матур гаиләбезне кырдык. Татулыкта һәм мәхәббәттә улларыбызны яратып үстердек. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине бик яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын сиңа дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр, чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Балаларыбызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Шабып йөри татлы оныкалар, әби бабай диеп эндәшә, шулай әле әкрен генә безне картлык иле алыга биттәшә. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла, аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Әтирәнрәк уйлап карасак, әти бит ул әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда балалары өчен үткәрә торган кеше. Менә безнең әтиебез дә шын гаилә башлыгы, ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган яраткан бабай да. Әтиебез гомер буе җиң сызганып хезмәт итте. Аның белән бергә эшләгән дуслары бары тик мактап, сыкланып һәм горурланып кына аның хакында сөйлиләр. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп булгайды. Гомерләр көзенә кергән әткәебезне бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз. Рөхсәт ит сине чын күңелдән матур юбилеең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Кадерле Рафаэль Юнусович, якыннарыгызның бар җылы теләкләре тормышка ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Kaygırmıyız, elle zırlap yaşaganga biz bir de korkmayız. Günler itemiz, biz yaşlıktan gideriz. Yaşlı gelenler gizekte zırlap günler itemiz. Günler itemiz, biz
biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Üttermer iniştisi ağına Min bakıtlı koşuk buldum ek dostlar yanmağına Ek günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Ek günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Koytarıydım yaşlıgıma yollarına yapışıp Eski günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Eski günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Yana yürek yanlarda biter indi. Tek şunası bir kızganış yaşgımer üter indi. Eski günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek de hazırlap gömer gideriz. Eski günler gideriz biz yaşıktan gideriz. Yaşlı gelinler gitsek